Нәрсә белән аерыласыз дисез? Гап-гади гаиләбез. Тырышып, булдырырга дип яшибез ди Гөлназира апа. Гади генә түгел Хисамиевлар. Зур, үрнәк гаилә. Газета-журналлардан бер вакытта да өзелмәгәннәр бу гаиләдә. 12 басма алдырткан еллары булган. Хәтерлисеңме, менә узган ел килеп, менә шушы медальне тапшырганнар иде безгә гаилә көнендә 8 июль көне балалар килде, барсы да, оныклар килде, һәммәсе дә тышта бик күңелле булды. Рани яшаган, менә белмим бүтәнен. Рани кем яшагандыр? Илнурга гүзәл яшаганнар. Гүзәл яшагандар сез. Илнурга гүзәл яшагандар. Нигә яшаганнар икесе дә? Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. La ilaha illallah. Уйнат гармоныңны, шаңылат әле күңеле кылларын. Яндырып ла үтсен йөрәгеңне, дөрәйләнеп яшьлек илләрен. Үт әлиле, үтеп күңелемә, буның мине һаман тилертә. Уйнат әле, уйнат гармоныңны, гармон моңнарына ни җитә.